Бикбеш авылы үзедә табигатьнең иң серле, матур гел урман агачлардан гына торган урынында урнашкан. Николаевлар исә шул урманның уртасында яши кебек. Йорт хуҗасы һәр вакыттагыча кортлары янында иде. Бүген аның ихатасында 7 дистәгә якын умарта йорты бар. Кортлар быел 1 апрельдә оша башлар. Яз иртә килде. Яз иртә килде дә инде аның үзенчәлекләре дә булды инде. Быел бал булмас дигән Аллаһ Тәгалә күп бал бирде. Балның үзенчәлеге шунда, быел бал 4-5 көннән утыра, 3 көннән. Быел та үзенчәлеге нарат балы булды, шыршы балы бик нык. Ул вообще икенче төрле. Умартачлар телендә яхшы умарташы өчен начар елы юк дигән әйтем яши. Алар чисталыкны, төгәллекне, тәрбияне һәм игътибарны үз итәләр ди Николай. Менә минем умартачыларга, умарта яратучыларга әйтәсе килә инде. Менә ул Кавказ якларына, җылы яклардан кортлар кайтармаска, үзебезнең местный популяцияны нитергә, менә үрчетергә. Алар менә безнең нигә күнеккәннәр яшәү ничә миллион еллар. Шуңа бик күңел әрәнҗәй минем. Быелгы үзенчәлекле елда да бал алу күрсәткече яхшы булган аның. Кортлары юкә балын бик яхшы җыйганнар. Көненә 10-12 килограмм бал алып кайтканнар. Николай әйтүенчә, 14 августтан соң кортлары бал җыюдан туктай. Алар кышка әзерләнә башлый, өй аларга берләшә. Умартачлык теләсә кем кулыннан килә торган эш түгел минемчә. Монда белемле дә, ялкау да булмаска кирәк. Николаев кебек тырыш умартачыларыбыз булганда, кортларыбыз да яшәр, балы да булыр. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.